Матур йола буйынша беренче рейсларны менә шулай тантаналы рәвештә су сиптереп каршы алалар. Бу очкычны зур каппадан кертү, кунакчылык күрсәтү дигән сүз. Самолет Томске шәһәреннән төнге 3-тә кузгалган. Ике төбәк арасында вакыт айырмасы 4 сәгать булганга, Казанга ул иртәнге 9 тулып киткәч килде. Юлда 3 сәгать булган. Казан Томск рейсы атнага 2 тапкыр йөреячәк. Бүген ул Казанга килде. Барлыгы 100 пассажир. Шамил Әхмәтгәрәев Казанга гаиләсе белән килгән. Монда еш булабыз. Элек туры рейслар булмау сәбәпле, бер самолеттан икенчесенә күчеп утырып, әйләнеш юлдан йөри идек ди. Я думаю, это хорошо для развития внутреннего туризма. Мондай рейслар ішкі туризмны үстіру үшін да яхшы деп санайм мен. Кішілер Сібірде яисе Татарстанда яшәүче туғандарына хәзер турыдан-туры юлдан бара алачак. У меня друзья собираются сейчас поехать. Туры рейс ашылғач бик күп дусларыбыз Казанға килергә җыена. Бездән кай җирдә урнашырга була дип кеңеш сорыйлар. Бу рейс туризм өлкәсендә бик күп мөмкинлекләр ачачак ди белгечләр. Наш регион обладает хорошим туристическим потенциалом. Безнең төбәктә сәяхәт итү өчен бик күп урыннар бар. Шуңа аларны таныту һәм туризмны үстерү өчен бик яхшы мөмкинлек. Без Томскидагы хезмәттәшләребез белән сөйләшүләр алып барабыз. Казан-Томский рейсын Томск өлкәсе хөкүмәте субсидияли. Очышларны Нордвин авиакомпаниясы тормышка ашыра. Бу инде алар оештырган 9-нчы һава маршруты. Мы разработали. Без 3 елга маршрутлар программасын булдырдык. Инде күзге авиакомпания тагын 4 юнәлеш ашарга планлаштыра. Новокузнецк, Иркутск, Бишкек һәм Грозныйга. Бүген әлеге рейс белән республикада яшәүче журналистлар һәм блогерлар да кайтты. Аларны Томск өлкәсендәге туристик эшчәнлек белән таныштырганнар. Киләсе атнада Томск журналистлары безгә киләчәк. Шилпан Касымова, Константин Бушуев, Яңа Гасыр каналы.